Әлеге эш буенча суд процессы 2019 елда башланды. Гаепләнүчеләрне изоляторга 2018 елда алып китәләр. Шулай итеп аларның сак астында булуларына инде 3 елда 3 ай. Всем привет. Иратларның икесен дә суд залына сак астында алып килделәр. Тикшерү материаллары буенча Ефремов белән Мортазин җинаятьләрне 2008-дән 2017 елга кадәр кылган. Алар балалар йортларында тәрбияләнгән булган, әмма инде үлгән ятим балаларның туганнарын эзләп табып, сез мәрхүмнәргә тиешле Газпром акцияләрен үзегезгә ала аласыз дип ышандырганнар. Моның өчен Ефремов һәм Мортазин әлеге кешеләрдән үзләре исеменә ышаныч кәгазе яздыралар. Шулай итеп 222 мең акцияны урлыйлар. Алар арасында 2, 4 һәм 5 миллион сумлыклары бар. Бүген суд иратларны зур суммаларда мошенниклыкта һәм ялган күрсәтмәләр бирүдә гаепле дип таныды. Ефремову Павлу Михайловичу нас назначили, получается, 9 лет лишения свободы. Павел Ефремов 9 елга гомуми режимдагы колонияга җибәрелде. Аңа 200 мең сумлык штраф та салына. Ленур Мортазин катгый режимдагы колонияга китә. Шулай ук 9 елга ул 150 мең сум штраф та түләргә мәҗбүр булачак. Суд хөкемен ишеткәннән соң Павел Ефремовның хатыны күз яшьләрен тыя алмады. Аның адвокаты хөкем карары белән риза булмавын һәм шикаят бирәчәкләрен белдерде. Приговор незаконный, необоснованный. Будем обжаловать его в Верховном суде Республики Татарстан. Исегезгә төшерәбез, хөкем ителүчеләр суд процессы дәвамында гаепләрен танымады. Дәүләт гаепләүчесе бу иратларны 22 елга ирекләреннән мәхрүм итүне сораган иде. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.